Киноның сиктәре юк. Шулай тип аталган программа республиканың Хуқырдар китапханаһында эшләй. Унда ел әйләнәһенә фильмдарға тифлы аңлатмалар яһала. Бүген безнең студияла кунакта комментатор, китапхана хезмәткәре Гөлшат Солтанморатова. Хәерле иртә, Гөлшат. Хәерле иртә. Нисек иртәнсәк килеп иттегез? Иртән иртүк кәефтәр нисек? Аллага шөкер, кәефтәр яхшы. Менә һезгә тип ашкынып килеп иттем. Гөлшат, бына һез бит инде китапханала эшләйһегез. Тифлы аңлатмалар буенча безнең хәбәрселәребез язмалар эшләп тора. Әлеге вакытта нинди картина өстендә эшләйһегез? Үзе башлар алдынан әйтеп китәргә кирәктер, безнең китапхана тифлы аңлатма яһау буенча төп үдәк булып тора. Шуның өчен безнең мөһим булып, үзебезнең Башкортстанда төшерелгән фильмдар, үзебезнең башкорт режиссерлары менән төшерелгән фильмдарга өстенлек бирелә. Әлеге көндә менә Булат Юсуповтың 13-нче раунд фильмы өстендә эш алып барыла. Шулай ук Рим Шарафутдиновтың янһүрәтләрен тифлы аңлатмалар эшләргә уйлайбыз. Степан Злобиндың романы буенча төшерелгән үзебезнең Салават Юлаев исемле үзебезнең батырыбыз турында кино бар бит инде. Шул кинога менә бик күп һораудар булгайны. Үзебезнең Хуқыр укучыларыбыз арасында, шуның өчен уга ла аңлатма эшләргә ниятебез бар. Тифлы һүзен аңлатып китмәсәгезме телевизор карасларыбызга? Тифлы һүзе ул грек һүзеннән килгән, безгә ул Хуқыр дигәнне аңлата. Хуқыр. Әле бына үзегез шәхси нинди картина өстендә эшләй башлагыз? Әлеге көндә мин Урал һәм Шүлгән мажаралары исемле янһүрәт өстендә эш алып барам. Ул безнең Айгөл Байрамгулова тарафынан эшләнгән янһүрәт. Эштәре бөтеп килә, тик менә кайһы бер бәләкәс кенә детальдарын карарга калды инде. Менә тамашачылар хәтеренә төшереп китәйек, тифлы аңлатмалар ул бит инде күрү һәләтен югалткан кешеләргә фильмды яхшырак аңларга ярдәм итә. Бундай аңлатмаларга нинди талаптар куела? Дөрес әйтәһегез. Күзләре күрмәгән кешеләр, улар дөньяны безнең һымак кабул итмәй, улар колактары менән һәм башка агзалары менән кабул итә. Шуның өчен иң төп талап булып ул аңлатманы коррект һәм грамотный итеп безнең укучыларыбызга, күзләре күрмәгән кешеләргә yetkерергә. Һәм тифлы аңлатманы эшләгәндә иң мөһиме ул фильмдың сюжетына без бернисек тә аны үзгәртә алмайбыз һәм фильмдың сюжетында булган паузаларга үзебезнең аңлатмаларыбызны кыскак итеп, асык, аңлаешлы итеп индерергә. Шуның өстендә эшләү бик кыен инде. Һез бит инде әле яңа гына комментатор буларак эшләй башлаганһыз. Дөрес, яңарак кына эшләй башланы. Менә әйтеп киткәнем бит инде Урал һәм Шүлгән мажаралары янһүрәте өстендә эш алып барам. Башкорт телендә ул янһүрәт. Уның буенча менә үзем текст төзеп, шул текстты яздырып, менә программа ярдәмендә әле менә әйтәм бит инде һәрбер һүзләрне карап, яңадан карап ултырабыз инде, ничек килеп чыккан аңлатма. Аңлатмалар халынган фильмдарды кайда карарга була? Дискка язылганмы? Аңлатмалар без аңлатманы эшләгәндән соң фильмга, уны мөһим рәвештә дискка күчерәбез. Дисктарга күчерәбез һәм без уларда инде беренчедән безнең китапханала карарга була, безнең укучыларыбыз карай. Шул дискларды безнең филиалдарыбызга ебәрәбез. Шулай ук менә безнең республикала 50 пункт выдачи дип атала. Әгәр безгә һорау килеп төшә, безгә миңа шундый кино карагым килә, шуны ебәрһәгез дип, ул кеше менән килешү төзелгәндән соң без ул киноны ебәрәбез, бирә алабыз. Гөлшат, бына кино йылы сараһына һезнең ниндәй саралар көтелә кино йылына? Кино йылына әлбиттә без үзебезнең башкорт режиссерлары менән очрашулар оештырырга ниятләйбез. Ул Булат Юсупов менән, Рим Шарафутдинов менән һәм шулай ук Айгөл Байрамгулованы үзебезгә кунакка сакырып, улар менән әңгәмә оештырырга дип ниятләйбез. Зур рәхмәт, Гөлшат, килүегез өчен студиягә. Хәерле, уңышлы көндәр һеҙгә теләп.
кышлашабыз. Шулай итеп, хөрмәтле телевизор караучылар, безнең менән студиябызда кунакта республиканың Хукырдар китапханаһы белгесе Гөлшат Солтанмуратова булды. Безнең менән калыгыз.